Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Атнаның иң матур, иң изге көнендә эфирда сезнең белән кабат мин, Миңназыйм Сәфәров булырмын. Бүген сезнең игътибарыгызга Татарстан Рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән эшләнгән Чәй яны, татар җаны тапшыруының чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Белән танылган телевизион алып баручы Булат Бәйрәмов белән генә түгел, аларның зуррак гаиләсе белән якыннан таныштырмакчы булабыз. Аларның яшәү рәвешләре белән таныштырмакчы булабыз. Чөнки өч бала үстереп, аларны телле, милләтле, мәдәниятле иткән гаиләләр бик сирәк, кызганычка каршы. Менә бүген шул турыда сүз булыр. Һәм аларның әлбәттә иҗаты турында. Ләйсән ханым, сүзне сездән башларга кирәктер. Һәр гаилә мәхәббәт тарихыннан башлана. Шул мәхәббәт тарихын кыскача гына әйтеп, бүгенге телевизор караучыларга таныштырып китсәгез иде. Безнең инде гаилә коруыбызга быел 20 ел була. Юбилей. Юбилей елы икән, әйме? Юбилей елы. Без инде Булат белән Казан дәүләт педагогика университетының музыка бүлегендә укырга керергә экзаменнар, имтиханнар биргән вакытта таныштык. Һәм инде шуннан башта инде дус булып йөрдек, аралашып йөрдек инде. Бергә-бергә анда инструментта шөгыльләнә идек әле, музыка бүлегендә булгач инде бергә-бергә баянда уйный идек. Хорда бергә җырлый идек. Хорда бергә җырлый идек. Аннан соң инде шулай дус булып, бу инде әкрен генә шунда мәхәббәткә үрелеп китте. Аннан соң инде укып бетергәч, бер елдан соң инде без 2003 елда туй ясап өйләнештек. Сез аңа кадәр Яшьлегем чишмәләрен җырлаган идегезме инде? Юк. Юк, җырламаган. Яшьлегем чишмәләренең тарихы да нәкъ менә шул туй буласы елны, 2003 елның башында табылып, эшләнелеп һәм алар ягында бар шундый кыз озату дигән кичә, ул Мөслим якларында, Мөслим Азнакай якларында дип әйтик инде. Анда туй кебек уздыралар аны. Казандагы теге төп туйга хәтле без анда бер атна алдан барып, шундый туй ясаган идек һәм мин шул клипның премьерасын алып кайтып шунда күрсәттем, Мөслимдә. Бу бер сюрприз булган иде шундый. Аны Ләйсән дә бик күп, әле ул сөйләшү барышында әйтербез алар турында, әйме, сюрпризлар күп булган синең Булат, әйме? Шуларның берсе, әйтергә кирәктер инде, әйме, Ләйсәнгә бала тапканда булышу. Әтиләр курсы үтеп. Белүемчә, дөресме шул сүз? Булды, булды. Андый да булды. Бу беренче бала белән түгел, бу икенче бала белән, Зифа белән. Тәҗрибә туплаганнан соң әзерәк, әйме? Ну, әлбәттә, юк инде, беренче бала тапканда хатын-кыз үзе табырга тиеш тә дип саныйм мин. Ә ул үзе дә белми бит әле ничек нәрсә икәнен. Шуңа күрә анда ир-ат та нәрсә эшләп җибәрергә тиеш инде, шуңа. Ә икенчесендә инде монда аңлы рәвештә инде хәзер курслар узып, анда ул курслар дип инде аның сүзе генә шуның хәтле зур. Ул 3-4 тапкыр барганбыздыр инде без анда. Әйе. Анда иң мөһиме ир-атка нәрсә эшләргә комачауламаска. Артистларның сәхнә образы бар һәм тормыш бар. Күп очракта ул теге зур федераль каналларда да күрсәтәләр, сәхнә тормышы, сәхнә образы белән тормыш образы бергә туры килә алмый берничек тә, әйме? Алар әлбәттә матур итеп кенә сәхнәдә образ күрсәтсәләр дә, тормышта я бәхетсез, я балаларыннан аерылганнар, я ирләреннән аерылганнар. Менә сез, миңа калырса, сезнең тормышыгыз да сәхнә образыгыз да ничектер үрелеп бара. Ул теге аны ялганлап булмый бит, сәхнә ул сәхнәдәге образ ул бер. Ә тормышта аны теге капма-каршы ясап булмый берничек тә. Әллә буламы? Дөрес әйтәсез, Миназыйм абый. Ни, ничек дип әйтим, урыс эстрадасында бит инде күбрәк продюсерлар белән эшлиләр, әйме? Сәхнәдә үзең ничек тотырга әйтеп торалар. Безнең бит инде андый продюсерлар юк. Без менә ничек тормышта үзебезне ничек тотабыз, сәхнәгә дә шуны алып чыгабыз. Шуңа күрә безнең, әйе, концерт программабызда бит безнең менә ир плюс хатын дип атала. Без аны гомумән безгә хәтле андый эшләүче кеше юк, яисә гомумән без уйлыйбыз беренче шундый адым ясаганбыздыр, концерт программасы ир плюс хатын дип. Хатын плюс ир, ир плюс хатын дип. Менә ничек гаиләдә бар, шуны да тормышта ничек бар дөресәгә, шуны да сәхнәгә алып чыктык кебек. Менә шул мөнәсәбәтләрне без сәхнәдә шуны ук сөйлибез, шул турыда җырлыйбыз. Ничек бар, менә шуңа шундый фикер туадыр да инде ул. Сәхнәдәгесе дә, йорттагысы да дип. Без алай теге артык кыланып, Ләйсән белән уйный алмыйбыз. Әйе, төчеләнеп, менә ул андый төчеләнеп без аны Ләйсән үзе дә бик нык яратмый. Без шаяру өчен генә төчеләнергә мөмкинбез, ләкин тормышта без аны ул төчеләнү ничектер бик чын килеп чыкмый ул. Чын ихластан яратканда Син алай итеп берничек тә сөйләмисең. Кадерлем, мин сине шундый яратам дип әйтеп булмый бит инде, әйеме? Менә монда безнең әниләребез дә шулай дип әйтерләр, әйеме? Әйе. Аннан соң сәхнә барыбер дә көнчел. Ул үзен яратканны, үзен яратырга куша һәрвакытта да, әйеме? Ә менә монда бу очракта ирне яратырга кирәк, әйеме? Ирнең ярату нәтиҗәсендә өч баланы яратырга кирәк, әйеме? Менә шундый зур гаиләне, әлбәттә, әти-әниләр турында сүз дә барырга мөмкин түгел инде, әйеме? Авыр түгелме дип әйтмәкче булам. Ләйсәнгә сорау. Бер хатын-кызга. Ирне, өч баланы. Авыр түгелме сиңа? Әллә балалар әбидә генә үсәләрме? Менә андый вариант та бар. Балаларны кайталар да әбиләр үстерәләр, әбиләр. Без инде ничектер бергә менә балаларны да бергә үстерергә тырышабыз. Әниләр әлбәттә булыша, аларсыз берничек тә булмый. Безнең иң зур ярдәмчеләребез. Аларсыз булмый. Ләкин аткарылган түгел балалар аларга, әйме? Инде теге үзләренчә тәрбиялиләр, без үзебезчә тәрбиялибез. Һәм инде Һәм өч буын кушыла шулай иттереп, әйме? Әйе. Балалар, сез һәм Һәм менә балалар бер-бер артлы туган саен теге әнинең күңелендәге мәхәббәт ул тагын да үсә дип уйлыйм инде мин. Һәм ничектер менә җайлашасың инде, ул күңелеңнең йөрәгеңнең түрендә урын табасың һәрбер балаңа, шулай ук иреңә, иреңне дә бит инде игътибарсыз калдырырга ярамый. Ярамый, әлбәттә. Ие, ир беренче урында булырга тиеш. Ә балаларны менә эшне табасы калмаган икән. Балалар тапмаган булсам, тагы да югарырак карьерага ирешкән, зуррак карьерага ирешкән булыр идем дигән шайтан вәсвәсәсе кергәне юкмы? Алай дип, теге яшьрәк чакта андый уйлар килгәләде, әйе. Чөнки бит инде минем игътибарым күбрәк теге беренче елларда балаларга бит инде күбрәк булды, әйеме? Син теге күбрәк эштә идең бит инде, ул бит инде радиода бик озак еллар эшләде. Ул түнеп шулай ук. Мин үземнең кызымнан беләм. Әйе, шулай итеп эшләгәчтән аның бит теге балаларга игътибары җитми иде. Мин инде Казанда әле әниләр ул вакытта бездән ерак яшиләр иде, әле эшлиләр иде, әле пенсиягә чыкмаганнар инде. Мин теге барыбер 24 сәгать балалар белән, олы кызым белән инде бигрәк тә инде теге һәрвакыт без аның белән икәү генә идек, бергәләшеп елый идек, бергәләшеп көлә идек, уйный идек. Менә шундый моментлар булгалады. Якынайткандыр инде ул вакытта, ой, менә шундый ни. Баланың, әнинең балага биргән иң зур бүләге тел дип әйтәләр, әйме? Ана теле дип әйтәләр. Менә белүебезчә, чөнки инде Таңсылуны инде тамашачылар да белә башладылар, әйме? Чөнки ул үзебез шикелле булмасыннар дип тә теләмәдегезме? Чөнки кайвакытта еш кына артистларның балалары безнең шикелле булмагыз, ул артист хезмәте бик авыр, яки анда теге укытучы хезмәте бик авыр дип әти-әниләр безнең авылдан, мәсәлән, безнең шикелле булмагыз, авылдан китегез дип безнең әниләр шулай үстерделәр, әйме? Тормыш менә шулай корылган, күрәсең. Андый вакытлар, андый өйрәтүләр булдымы балаларга? Таңсылу. Юк, беркайчан да шулай әйткәннәр юк. Әйткәннәр юкмы? Юк. Ә җырлау, җырлау менә мин үзем җырлыйсым килә дип әйттеңме? Әллә әти, әти-әни? Юк, мин бәләкәй чактан инде җырларга яратам. Ул прям, ул минеке. Менә минем, минем тормыш халәте. Тормыш халәте, әйе. Ул инде аның теле ачылганда ук, ул без менә бала табу йортына килгәндә, әллә Ләйсән чыкмаган бала, мин бер тавыш шундый теге, дип әллә каян ишетелеп тора. Әле ул вакытта әнинең менә апасы да исән, Лилия апа әйтә, кара, бу җырчы булырдыр мөгаен ди. Менә шул вакытта әйтеп куйган ие. Әле без Таңсылуны әле күрмәгән дә, күз алдына китерәсезме? Һәм бик яшьтән аның теле ачылды бик иртә, һәм ул инде бик музыкаль сәләте дә бик балачактан ук билгеле иде. Менә төгәл ноталар белән җырлыйдыр. Аңа да менә уртанчы кызга да, кечесенә дә теләге бар икән, йөри, юк икән, туктый. Менә шулай. Безне дә әниләр шулай үстерделәр. Ул минем беренче оныгым инде. Без Алабуга шәһәрендә яшәдек. Анда инде зур кибетләр бар бит. Килеп керәбез Таңсылуым белән җитәкләшеп. Шундый зур коридорда килеп тә керәбез, кычкырып җырлап җибәрә торган иде. Кызым әкренрәк җырлый. Юк, еще да ныграк кычкырып җырлый торган иде. Булатның сәхнәгә менүе, әлбәттә, ул сәхнәдән төшкәне дә юк, әлбәттә. Радио алып баручы буларак, телевидение алып баручы буларак, бу очракта мин җырчы буларак дип әйтәм. Ул теге гаилә, булган тагын бер гаилә дуэты булсын дип эшләндеме, әллә үзенең теләге булдымы? Без беренче дуэтны яздырган вакытларда әле хәзерге замандагы кебек әле ниләр юк иде. Дуэтлар юк иде, гаилә дуэтлары. Бик аз иде. Бу 2009 нчы елда без яздырдык беренче дуэтны, 2009-да, 2010-да дип әйтсәк тә була. Менә Җаныкаем җанашым җыры, әйе. Аңарчы Ләйсән инде 7 ел иҗатта иде инде. Менә әле 7 елдан соң гына. Әйе. 7 елдан соң гына әле без беренче дуэтны башкардык Ләйсән. Юк, нәрсәдер шулай. Белмим, нигә каяндыр тугандыр. Җыры матур иде аның, җыры бер генә матур җыр килеп эләкте дә кулга. Әйдә бергә җырлап карыйк әле. Ләйсән әйтте, әйдә бергә җырлап карыйк. Минем андый алып мин ашкынмадым җырларга, нитергә, шул мин җырчы булам дип, синең янда җырлап бирим дип. Мин күбрәк алып баручы идем, без бит ул вакытта концертлар куябыз. Мин алып баручы, ул җырчы. Менә шундый амплуада безнең барадыр. Менә бу Җаныкаем җанашым, ул безнең беренче дуэт. Бу 2009-2010 ел. Кеше бүген минем өчен бер генә. Ярты сүздән дә аңлаучы, ул бит иркәм син генә. Җаныкаем, җанашым. Ярдәмгә киләсез инде. Кайсы вакыт, нинди вакытларда киләсез ярдәмгә? Кайчан чакыралар, һәрвакыт. Төрле вакытта була. Скорый помощь инде бу, әйеме? Без үзебездән беләбез шулай, әйеме? Кая булса барырга туры килсә, тиз генә бер сәгатьтән килеп җитәргә кирәк дип. Әйе, безнең әнинең, мәсәлән, хәзеренчә 12 оныгы бар. 12-се дә Казанда. Сөбханалла. Ике оныкчык. Әйе, ике онык, әйе шул. 10 онык, инде ике оныкчык. Әбинең шулай хәзер 4, ничә, 5, 5, 5, гафу итегез, 5 оныгы. Менә шулай, бөтенесен бергә кушсаң, 17 була икән әле. Заманны сайлап алмыйлар, әйме? Без шундый заманда яшибез. Заманның аны авырайган вакыты да юктыр, җиңеләйгән вакыты да юктыр, һәр вакытта бер төрле бара замана, әйме? Менә шундый чорда татар телле балалар үстерү авырмы? Гаиләдә, минем уйлавымча, иң беренче чиратта гаиләдә әти белән әни балалары белән татар телендә сөйләшергә тиешләрдер дип уйлыйм. Монысы бер, әйе, бу иң мөһим аспект. Үзара Кайвакытта үзара русча сөйләшәләр, әти-әниләр. Ә юк, без ничек инде без гаиләдә татарча сөйләшеп үскән, без ике авыл баласы, ничек без рус телендә сөйләшик, мин аны күз алдына китерә алмыйм. Минем әнием 32 ел рус теле әдәбият укытучысы булды татар авылында. Без өйдә беркайчан да ялгышып кына да русча сөйләшкәнебез булмады рус телендә. Белмим мин аны. Әйе, әйе. Безнең менә Таңсылу мисалы, әйтик, Таңсылу мисалы, әйме? Ул балалар бакчасына барганчы 2 яшенә кадәр гел татарча гына, ул бер сүз дә теге русча белми иде. Бакчага барганчы. Балалар бакчасына барды. Бакча башланды. Әйе, бакча башланды. Безгә таныш бакча. Рус тәрбиячесе иде. Ул җылый-җылый кайтадыр, белмим бит, аңламыйм дип, аннан ничектер анда ярты елда инде кечкә-кечкә бер елда сөйләшә башлады русча инде. Икенче балабыз тугач, ул күбрәк русча сөйләшә икән. Без башта аңлабыз, нишләп? Без бит татарча сөйләшәбез. Бернәрсә үзгәрмәде безнең тәрбиядә. Бактың исә, безнең Зифага сөйләшергә апасы бар икән, русча. Үзара. Әйе, үзара сөйләшәләр. Менә, күрдегезме? Менә монда алар үзара русча сөйләшкәч, аларга аңа ул инде рус телен бик нык тиз шомартты апасына караганда. Һәм телевидение бар бит әле, шуңа ярдәм итеп торучы мультфильмнар бар, әйме? Рус телендәге барысы да. Әйе, һәм балалар бакчасы менә татар, әйтәсем килә, безнең татар бакчасы дигән бакчалар да татар телендә генә диелгән тәрбия һәм дә анда нәрсә, ну тәрбия индеме? Анда гел русча сөйләшәләр. Татар тәрбиячеләре, без сорыйбыз, нигә шулай дип? Ә монда бит рус баласы бар дип. Без инде һәрвакыт балаларга әйтәбез, өйгә кайткач, татарча гына сөйләшәбез, рус сүзләре кыстырмаска. Алар сөйләшәләр, ләкин барыбер рус сүзләре кысыла бит. Безгә дә кысыла инде ул андый сүзләр. Җәмгыятьтә, мәктәптә сөйләшкәчтен аларның да баш мие эшчәнлеген ничектер менә шул яктан теге яхшыртырга, ничектер тырышырга да кирәк бит әле үзеңне рус сүзләре кыстырмаска. Алар әлбәттә инде тырышалар, ләкин әле барыбер рус теленә күчеп-күчеп алалар. Гаиләдә татарча сөйләшергә кирәк инде. Булат башта бик строгий булды инде ул ике кызга. Русча бер сүз дә сөйләшмибез өйгә кайткач. Ансы да кирәк. Шулай каты тору да кирәк, әлбәттә. Әлбәттә кирәк, әлбәттә. Безнең өйдә, мәсәлән, минем өйдә русча сөйләшергә ярамый. Төзәтәсезме, балалар? Әйе. Укытучылар бит алар икесе дә. Шулайдыр. Өйдә ничек сөйләшәбез, урамда да шулай сөйләшәбез инде балалар белән. Барыбер Тормыштагыча, әйеме? Тормыштагыча, әйе. Алар читенсенмиләр, татарча җавап бирәләр без сораганга. Кайбер бит әле бала, әби, син нигә татарча сөйләшәсең дип тә әйтә торган балалар. Яки әйтмәсә уңайсызлана торган, әйтмичә генә уңайсызлана торганнар, әйеме? Татарча җавап бирәләр. Монда безнең Зифа тыныч кына утыра, әйеме? Зифа. Әйе. Зифа бик тыйнак. Җырлыйсың киләме синең дә? Җырлаганың бармы һәрхәлдә? Мин 4-5 яшьләрдә әни белән сценада, ну, җырлый идем. Әйе. Чыкканың булды инде сәхнәдә? Әйе. Ләкин хәзер мин җырламыйм. Җырлыйсың да килмиме? Апаең белән. Апай, апай дисеңме? Апа дисеңме? Апам, әйме? Кайбер чакта җырлыйбыз без аның белән икебез. Өйдә? Әйе, булганы бар. Үзләре өчен генә алар. Инде, әлбәттә. Музыкага таланты, сәләте бар анысының да. Өч балабызның да, Аллага шөкер. Ул күбрәк, син әйт инде, рәсем ясарга яратам дигән. Рәсем ясарга яратам. Рәсем мәктәбенә йөрим. Менә уже икенче ел. Ә Зәйнәп, Зәйнәп җырлыймы? Өйдә җырлый. Җырлыйдыр әле. Бер үзе генә җырламыйча каламысың инде син, Зәйнәп? Җырлый ул. Беркем күрмәгәндә җырлыйсың, әйме, кызым? Өйдә дә ярата ул. Бакчага җырлыйсыңмы соң? Ә бакчада нинди, кайсы телдә сөйләшәсез? Русча. Русча күбрәк, име? Менә бит. Әниеңнәр дөрес әйтәләр булып чыга инде, име? Ә кайткач апайлар белән, апамнар белән нинди телдә сөйләшәсең? Татарча. Татарча сөйләшәсең, име? Ләйсән, без сүз башында әйткән идек, Булат сюрпризлар ясарга ярата дип. Иң күңелегездә калган сюрприз сезгә ясаган. Бүләк дип әйтсәң дә була инде аны, сюрприз ул теге халыкара. Сон әйт менә. Менә беләсезме нәрсә күңелдә бик нык уелып калды? Ул миңа бит әле атказанган исемен күптән түгел генә бирделәр. Былтыр бу ай, хәтерем ялгышмаса, әйме? Әйе, ниндә, декабрендә. Үзе атказанган, күптән атказанган идегез сез. Шулайдыр бәлки. Татар җыры фестивалендә сәхнәдә әйттеләр миңа, Гөлназ, сәхнәдән аны игълан итеп инде шулай дип әйтте. Ул минем өчен бик зур сюрприз булды. Белмәгән, әйме, белмәгән. Тормышта мондый бүләкләр күбрәк булсын, күп булсын һәрвакытта, тормыш барышында. Сез ничек дип җырлыйсыз әле, 85-тә дә без бергә булырбыз, оныкларга үрнәк булырбыз дип әйтәсезме? Менә шулай иттереп 85-тә генә түгел, Ходай биргән гомерне һәрвакытта да менә шулай итеп якыннарыгыз янәшәсендә, бер-берегезгә бүләк ясап, ихлас булып, балаларыгызның рәхәтен күреп, аларның уңышларына сөенеп, алга таба да яшәргә насыйп булсын. Менә шулай, бүгенге кунакларыбыз Ләйсән Гыймаева белән Булат Бәйрәмовларның матур гаиләсе кебек өммәтем, милләтем дип яшәргә язса иде дигән теләктә, бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.